Икенчесінде тундырды ол башка шул китап белән гипс наложить итеп, только яратып. Дуслык бармы керек анысы шикле, конечно. Серьезно элек булырга кирәк әзрәк. Хатын да якын. Ирина, Ашлык эченә кереп битәм дә бер үземә сөйләп ялыйдыр. Казанга күчерергә булдым бит. бу фото вообще шәп. Бит хайп шәгән бит. Кызым өчен мин әзер байларга. Шулай. Сәлам, дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез Килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта Башкортстанның халык артисты, Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты гына түгел, мәдә инде бар гүзәл затларның йөрәкләрен, күңел тынычлыгын урлаган Әнвәр Нургалиев. Исәнмесез, Әнвәр абый? Исәнме, хәерле. Әнвәр Нургалиев. Стиль оның икенче исеме. Уникаль тавыш тембры иясе. Гаиләсе өчен җан атып яши. Көчле харизмалы җырчы. Сукыяр йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрегез? Аллага рәхмәт, шакыруыгызга килдем менә сезгә кунакта. Әйе, без бик шат сезне күрүгә. Ничек сезнең көннәрегез хәзер үтә? Сезнең хәзер тур бара, юбилейный тур, әйеме? Көннәр инде стандартный үтә, концерт диклыйбыз, шәп итәбез, концерт диклыйбыз, шәп итәбез. Көндәр әле бер-ике көн ял менә, Казандабыз, группа ял итә. Казан белән теге еш кына бит ял итәргә вакытлары булмый. Шуңа күрә менә алар әле Казанда итәләр инде. Без сезнең белән бергә ял итәбез, Килде китте шоуда. Ярый, инде менә бу юбилейный турыгыз башка турлардан аерылып торамы? Үзегезгә ничек? Бия калса аерыла, но бердән минде икенче ел алып барышсыз эшлим бит инде. Үзем алып барам. Яңа талантлар ачабыз әйме? Фердай, монда әзрәк под итог эшлим инде, теге нәтиҗә ясыйсың үзеңнең программа, шулай да китап формасында эшләдек инде без аны. Шуңа күрә элеккеге җырларны яңартып, кайбер ретро җырларны яңартып эшлибез. Шуңа күрә шуның белән бәлки үзгәреп, һәм тойгылар белән икенче инде. Чөнки 50-дә тоясың бөтенләй бердә башкача. Башкачарак. Икенче күз белән карыйсың. Инде менә хәзер элеккеге җырларны сез яңартып яздырдыгыз, әйме? Әле алар арасында яңалары да бар. Менә бу яңа җырларның мин тыңлаганда, аларның аранжировкасы үзгәрәк, анда рок стиле дә бераз бар. Анысын күбесен без эшләдек бит инде Марат Мухин белән. Марат Мухин белән эшләдек. Марат ул минем ничек мәнә нәрсә кирәгән, нәрсә кушырга икән, без аның белән бик яхшы таныдым шундый. Бер-берегезне аңлап эшләдегез. Ул күрә, ул белә ничек мине инде направление алып барырга шуңа күрә. Ул да шундый тәмнешкеләр степ җибәргәли. Ул җырларны тыңлау үзе бер рәхәт, үзе бер ләззәт алып тыңлыйсың. Рәхмәт бик зур җатыгыз өчен. Миңа калса без сезнең белән шоуның кагыйдәләренә күчәргә әзермез. Сөйләп китәм. Әзер инде. Колката правда, но әзер. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Димәк, без башлыйбыз. Беренче сорау. Егерме-дүрт СМИ яңалыклар порталында рейтингыгыз нинди икән? 4-0, 4-1, 4-2, 4-3. Никтер сезне 5-кә үк бәяләмәгәннәр әле. Нәрсәгез белән ошап җиткермәгәнсез икән? 5-кә барып җитсә 50 була как раз. 50 буладыр как раз. Эх, бастырырга кирәк. Инде рабый. Эне бултрак. Шулай тиз димәк. Шулай инде. Беренче сорау бит, беренчедән башлап җибәрсәк әйбәтрәк була. Әйдәгез. Димәк, без беренче һәм икенче вариантны алып атабыз. Булар дөрес түгел. Безнең кала 3 һәм 4. Кайсысы микән? Йалла. 4-тә 2-нчеседер бугай. 3-нчесе дип уйлыйсыз. Ярый. Вообще сораулар күпме? 7 сорау. Мин иртәрәк басам, ну ладно. Әйе, шо. 3-нчесен алабыз.
Ярый, үшіншісін алабыз. Дұрыс жауап. Подсказка сізге булышты. Алқышлайбыз. Ләкин бұл подсказка енді башқа сұрауларға қолланылмай. Шуңа күрә алда дұрыс жауап булмас деп үмітленіп қалабыз, достар. Көшәбіз, келесі сұрауға. Шундай бір қызық видеоязмаға мен тап болдым. Ол видеоязманы сіз көргенсіз мкән жоқ мкән мен білмеймін. Шуңа күрә сұрайым әлі. Одноклассники социаль желілерінде Әнвәр Нұрғалиев нашау «Голос» деген видеоязма бар. Әліге видеоязмада сіз нендей жыр жырлайсыз екен? Мен ашындай қызықлы видео сағандар сіздің тұрында. «Голоста» деп. Онда Басты да бар, онда Полина Гагарина да бар. Сізні мен ашылай бәйелеп ұтыра, кімдір әлі түймеге басып әйлені дәді. Дүртіншісі. Дүртіншісі сіз әліге видеоязманы өзіңіз қарадыңыз ма? Мен көптен бетінде. Әйе. Видеоязма, ну, әйбет видеоязма, мотор. Аны көп кіші шандағанарға, кстати. Шу, онда комментарийларда yazғандар. Қойып шу, мен сізді шумдан, шу голостан қорап білем. Шумдан яраттым. Шулай деп тәйтелер әлі. Голоста тотарша бізден таңдайларын. Міне бет, әйе. Бұл көптенен мұнарға бетінде неше екен бір. Бұл 18-ші жылға. Шунда шыққанда. Вот да, ну айтам бет. Мұны сіз өзіңіз ішлемедіңіз енді? Жоқ енді, қоя менің андыға башында жетмей. Ну, бәлкі тігі фанатлар көбейсін үшін білмейм. Мен алайтырып, не бет хайп шағаным yok. Әйе. Онды неден, өзінен іше келіп шыға, шылай келіп шыға. Демек сізге хайп керек мейді ойлайсыз не деймін? Бұл менің андыға нетенім yok. Тауыз шығарып, разные нелер мен естественным путем мен яратам. Шынап кіші яратып келе екен, ярата екен, яратып. Не айтасыз бет құшақлама яратмыша деп, әйме? Да, вот. Яратмыша бір нәрсе дәшілерге ярамай. Только яратып. Яры, біз жауапны алабыз. Хамине дұрыс жауап? Әлбәтті. Сың дейсің екен. Деген жүр. Әйге. Мұнысы жеңе. Сәдә йыллар тезелеп сафкан, жүрек һамандан сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арадан ирем тарията. Менә бұл голос дегеннен, менә шундай бірер конкурсқа өзіңіздің барасығыз келеме? Yok не конкурсқа. Барар идігізме? Мен яшырак болсам, мен барар идем, әлбетте. Мен әлігірек конкурсларда қатнашайым, сәнгат училищесінде оқығанда институтта. Ну, бір көшінде андай бет орын алмады. Не екен? Лауреат боларға туры келгендір бәлкі енді. Шундай башқұрт, мен әлі мені, анда, скажем, біздің башқұртша конкурстар была, Нариман Сабитовныкі. Мен аны татарша башлайым да, башқұртша башлайым да, татарша бітіріп қоям. Ну, тіліне яқшы білерге керек. Мен татар тілінде мен әдәби білім, мен татар тілі оқымадым. Әйе, шул сіз имашта рус тілін? Мен рус мәктәбінде оқыдым. Шоң күрә. Үйреніп кіна, өзім үйреніп кіна. Әйе. Алайда татар тілігіз бік матур? Рәхмет. Әйе. ВКонтакте социаль желілерінде сіздің бар өзіңіздің рәсми түркімігіз, әйме? Әлігі түркім қойсы датада барлыққа келген екен? Рәхат болам, рәхазыр. Ай-яй-яй-яй-яй. Бұл даже датасы білен. Әйе. 4 ғинвар, 4 февраль, 4 март, 4 апрель барысы 12 ел. Бәлкі әлігі даты сізге нәрсесі білендір. Қорарға ярый ма? Міне сізге ярамай. Шолдырадып қоратсағыз бұла. Бәлкі әлігі даты есігізде қалғандыр. Әлі дальше онда еще сложнее сұраулар бет. Әлбәтті. Енді пока шолдыратмайым. Ярый. Так. Ана Алина шығарды. Қойсы сан сізге көбірек ұшый, бәлкі. Ұшый. Так, көсен мұны. Алина есемлі қызықай ұлбаран. Әлі де ұлбаран дылан. Сіз мене бұл группаны түркімні башлағанда сіз өзгіз қатнаштығыз ма? Жоқ, ол бізде үстеләге білен ашты да. Шулай менің концертқа үйретірі. Анда. Шулай үйленіп кеттік. Ну, әйбәтпейді раскручивайтты анда. Ол интересно ұлбаран. Анда 170-тен артық, 1000-нен артық деп етесім келе. Кішілер анда да? Кішілер. Мен көпі кішілер екенде. Так, ну январь не может быть, хотя январь менің
Бу январь минем ой. Апрель тоже навряд ли. Не үшін апрель түгел білесіз? Ну, апрель анда яз, не самый таги язга кірген вақыт анда группа создавать терге. Міне шул битінде наоборот. Мне кажется, или, скорее всего, или февраль, или март. Бәлки. Hazır айтабыз. Февраль или март. Так. Hazır. 8 март алдынан аны ясап отырмайды аны. Бұл альбомыңызда шықты 23 февраль. Шушы нешектім? Юбилей. Кстати, да. Но анысын специально олар переурочили. Февраль болсын. Февраль болсын. Жауапны алдық. Хәмдірі жауап. Аллаға шүкір әмер абай! Ай, какой ничегуаны янбарды шаган екен. Міне шулай. Аллаға шүкір. Дия бізді, көшәбіз. Түріслік. Неке ғамәлге. Әнвар абай, бірінші шырқаншықны нәрседен башлайбыз. Дұрысліктен ме, ғамәлден ме? Әйде дұрысліктен. Әйде дұрысліктен. Сізге ояқ шалғаннары болды ма? Шүкірек ойлайсыз. Ешірек шақны болды енді. Сәхнеге басқанда. Сәхнеге становление да была енді. Әлетен ол мендегіне түгілін ешлерді. Олар білен, сенің білен считаться етмелерінде. Сене қорашы келші, бұл кімінде, так, ладно. Әлі сізге де шулай қорылар ма? Әлі ме? Әйе. Yok, әлі. Сіз электронда? Башта. Мен әлі вообще андайны тойғаным yok, чтоб менге келтек көзімнен. Мен конфликтный кіші түгіл. Аллаға шүкір, әйе. Мен бір артист білен де конфликтав еткенім yok, и Алла сақласын тұқты. Бұла көрмәсін. Керек ме? Керек түгіл, дейден. Мен вине гүл шулайын етті кіші білен толашмаз кішма, кішіге ұрсыз етмеді, вине гүл шулайын менге тәрбияны берді. Әйе. Бірінші вақыттан елі онда бошқа қойып бетінде ең бірінші бошла берерге ауыр концертіна. Әйе. Тем более яршық, нендей жер, шулна жерларға керек, шулай, көп нәрселер болды енді. Сізге ұшамаған әйбірлеріні жүрін деп айтасың, деймі? Ондайлар да болды. Конкретик сценариясы біле, главный болды енді. Әміне өзіңіздің ояқ шалғаныңыз болды ма? Бәлки мен шылық ешілік вақытындадыр. Мене оның жыры келіп шықмасын әлі деген шүкілі. Мен никогда айтканым болмады. Мен даже мене вақытында менен көпке популяр, мен вообще популяр түгіл шақта, мен неше ел сахнада қатуқ. 2000-нен берлі мен сахнада, бұлай 91-ден мен сәнгет училищесіне өзімізге кірдім. Өзімнен популярларға мен гүл көріп, шулар көп бұларға ясаны дейді. Мұның келіп шықмаса ярар дейін, ол нешіктір башқасы мен андайны, ол қарбір кішінің өзі, ол қарбір өзінше бара. Әміне уже нешеге дейміне Татарстанға кіре башлагач, әзірек популярната башлагач. Мен онда да менен популярлықлар бар бетінде. Оларға көріп, мен әйте, шунда жеті бұлса ярары, жеті бұлырым екен дей тұрған. Ол айтырып, менің тұтыванды деймін. Мен енді Рус эстрадысынан шығып айтам, мен анда мен деп тұра тұрған кішілер көп. Шуңа көре бәлки біздің татар эстрадысында да ондай. Біздің менталитет, біздің эстрадың менталитеті екіншірек бейт ойырлалардан. Біздің мәнесәбетлер де бір-бірізден екінші теге. Ондай нәрсе yok. Дос тату яшырға тырышабыз дейгізім? Достық барым екен, онысы шекілі, конечно. То, что біз коллегалар, онысы, да. Әне үшін достық бармай екеннен шекіленесіз? Дуслық бейті, міне дос бұл, дос ол нешек дос, дос бір екішкіне бұла. Ол күні түні сенің дос бұлырға тейш, сен аның білән бұлышыға тейштің іштәлігін. Әйсті сен ол кішіге шыңдағына сөйлелмесен екен, ол сенге дос бұла, ол сенің кім бұла, орысша екен, приятель бұла. Приятель, знакомый. Знакомый, приятель. Или коллега. Ол тоже айтмей, что нашар отношения деген аңлатмай. Коллегалар болып қалу да бек әйбет қазіргі заманда. Әйінді міне сіздің өзіңіздің яқын достарыңыз бар ма? Бар. Олар көбісі менің эстрададан түгіл. Эстрададан түгіл. Скажем, Уфадан да бар менің достар олар. Қойсы қарбірсі уже шевлен ете, только эстрададан түгіл. Ярый, рәхмәт бигзір шундай сезнең җавабыгызга. Без бик канәгать. Нигә чөтә зур булды бу? Булсын. Бик рәхәтләнеп сөйләшеп утырабыз, безнең тамашачыларыбыз да рәхәтләнеп тыңларлар. Без инде сезнең белән күчәбез киләсе сорауга.
Күптән түгел генә әниемнең туган көне җырына клип чыкты. Мен съемкалар башланганда без моның турында сөйләшкән идек, мин елап та киттем дип әйттем әле. Әлеге клипта диварда эленеп торган календарьда атнаның нинди көне күрсәтелгән икән? Дүшәмбе, сишәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе. Ой, күрәбеттек сез. Менә стоп-кадрлар ясап карадык инде. Мин гомер искә алмасым мин. 4нче җаваптыр. 4нче җавап. Ниядер шунда Пәнҗешәмбе бегәйме? Пәнҗешәмбе нәрсә бар? Четверг. Атна кич була инде. Юк әле, әле бит җомга бар, шимбә бар. Атна нәрсәсе? Юк, Атна кеше, әйе, кеше. Мин аңлап утырмадым. Гафу. Ярый. Пәнҗешәмбене алабыз. атна кич була бит инде. Әйе. Әйе. Киттек. Алабыз. Һәм бер җавап түгел. Сишәмбе, вторник дип язылып торган иде. Әнвәр абый, сез борчылмагыз. Барысы да әйбәт. Нак. Әйе. Күчәбез дөреслеккә яки әмәлгә. Ничек дип уйлыйсыз? Дөреслеккә яки әмәл? Давайте тогда гамәл булсын. Әйдәгез әмәл булсын. Киттек. Теге куркыныч авырган булмасын, яма. Ярый. Мин куркам. Ярый. Куркыныч авырны бирмибез сезгә. Күңеллесен генә бирәбез. Менә хәзер сезнең язылышаларны бераз гына теге ялганлап дип әйтәсем килми минем аны, пранк эшләргә кирәк булачак аларга. Шаяртып алырга инде. Шаяртып алырга, әйе. Шаянда бит без. Шаяртмыйча булдыра алмыйбыз. Әлбәттә, әйе. Димәк, сез бит хәзер инде Уфа шәһәрендә яшисез, әйме? Әйе. Әле Казанга күчмәдегез. Юк әлегә. Сез хәзер социаль челтәрегезгә пост чыгарачаксыз. Казан фотосурәте белән. Һәм инде язачаксыз анда. Сторизме или постмы? Пост. Әйе, безгә Әнвәр абый, безгә бит кирәк комментарийлар. Әйе. Без бу комментарийларны шуннан менә монда монтаж вакытында чыгарырбыз. Димәк, сез хәзер фотосурәт куясыз инде пост әйтеп әйме? Һәм без Казанга күчәргә булдык дигән язма язасыз. Ярыймы? Ой. Ничек сезгә? Бу алдаган кебек килешек куймыйсың? Без аны менә бу тапшыруда әйтәчәкбез битеннән нарысы. Минем нидә? Ничек әле? Кол Шәриф канында төшкән фото О, бар. менә бит, супер, әйдәгез шуны. Да. Вот типа этого. Супер. Мен калсак әйбәт булыр. Ләкин пост итеп. Бит сторис. Бу шок була. Мен калсак бу фото вообще шәп. Булыр. Демәк, шуны куябыз да хәзер язабыз инде. Без Казанга күчәбез дип. Киттек. Ай, малай, кызлар. Так, хәзер. Тишкиләр аны. Публикация. Әйе. Ничек сезгә гомумән социаль челтәрләр белән куллану? Мин по настроению эшләйм. Кайф булса, мин әле нәрсә эшләп ташларга могу. Кайф булмаса, мин уже менә говорящая голова мин эшләй алмыйм. Әйе. Шунысы генә начар. Мин слишком эмоциональный кеше. Тез кызып китәсез. Кызып китмим. Мин теге я сүреләм, яны вот шулай. Әйе, яңладым. Так. Булды. Китте бу. Аллага шөкер. Казанга. Казанга әйе. Менә дуслар, Әнвәр Нургалиев Казанга да күчә икән. Дигән сүзләр дөрес түгел әлегә. Бу безнең килде китте шоу булды. Хотя минем уй бар күчендергә. Менә бит. Кызым КФУга керсә, без монда күчендерик. Ну, кызым недер КФУга, недер Багуну сайлады. Багуну алды, аха, Шул сөйләде. крайбыз калырга булды. Кызым өчен мин әзер байларга да. О, менә бу шып-шын әти кеше. Тагын бер минем бик яраткан җырым. Инде бу җыр турында сезнең белән шулай ук сөйләштек, әйме? Кызым җыры. Кызым җыры видео язмасы бар. Интернетта инде, YouTube'та да бар ул, ВКонтакте'да да бар ул. Менә шул
видео язмада кызыгыз нинди күлмәкке бейкен. Миңа калса, сез моны беләсез, нинди төстәге дип сорыйм инде. Төсе нинди икән? Һәм җавап вариантлары әйе. Яшел, кызыл, зәңгәр, я шәмәхә. Шәмәхә нәрсә була? Фиолетовый була. Ниндирәк икән. Анда ул сезнең белән бик матур итеп бик кочаклый сезне. Ул зәңгәр белән шәмәхә. Фиолетовый бит. Аюк. Зәңгәр. Зәңгәр дип сөйләсез. Шулай дип мин хәтерлим. Тагын ялгышырга куркмыйсызмы? Мында точно ялгышсам, значит, меня интуиция вообще эшләми. Интуиция да кирәк миңа, потому что белергә тиешмен. Ярый, ярый. Без җавапны алабыз. Игътибар экранга. Бер җавап. Эльвир абый, афәрин сезгә, афәрин. Kızım seni koyaş üze İrtem тұрып uyata Kirfiklerin arasında Бар jihan suluş Allah Хәтерлисез бит. Әйе, башта калган инде, әйе. Әйе. Ну, сезнең менә ул видео язма шундый матур. Аны шулай ук менә ул сезне кочаклагачыннан, шундый менә ул назлы, шундый җылы, аны карыйсың менә, еламыйча карап булмый. Менә шундый җырлар иҗат итү сезнең менә талант сәләт инде. Рәхмәт. Ан бәләкәй, матур бәләкәй чагы. Ул кызым дигән җыр иң беренче рус телендә чыкты. Менә икән. Аны Флёр. Әле мин аны ишеткәндә юк. Моң студиясы бар бездә, Флёр Зубаиров. Үзе татар инде. Аны тут теге шәһәр татары инде, обручевширак. Ул аны җырлады урысча, шуннан соң миңа ошады да, миңа аны тәрҗемә ясап бирде татарчага. Шуннан чыккан җыр. Җанга керә торган җыр бит инде. Әйе. Ул эштәлеге дә, ни дә вот байлып тора. Минем тагын бер кызым дигән җырым бар, менә выпускнойда җырладым мин аны. Елы-елы җырладым мин. Конкрет теге җырларга да авыр. Әти күңеле кызына багышланган җырларда, менә калса, гомумән кызына карата шундый менә наз белән карый, шундый җылы мөнәсәбәтләр. Башка мәхәббәт, кызга малайга караганда да малайны да яратасың, кыз инде әти кешегә ул ничектер ул белмәйм. Икенче төрле мәхәббәт. Әйе, аны аңлатып та булмый. Менә әнигә була бит бер төрле мәхәббәт, хатынга бер төрле мәхәббәт, кызга ул ничектер аңлатып булмый. Ул ничектер менә әни, кыз, ничектер чагыштырып була еще. Вот әнигә гомумән бүтәнчәлек карыйсың тоже якын. Кызга тоже. Хатын да якын, конечно. Кызга менә аны аңлатып булмый. Алар өчесе төрле. Өчесе төрле мәхәббәт. Өчесе дә кадерле. Тагын бер җырыгыз турында сорап китәсем килә минем сездән. Мен кызым турында булды бит монысы. Тагын бар иде зәңгәр күзле кызны сагынам дигән җыр. Әйе. Әйеме? Ул ретро җыр. Ретро җыр, әйе. Менә ул Түбән Камада сезнең очрашуыгыз булган икән. Мен ул видеоны карадым. Анда бер апа сорый сездән, ул җырны кемгә багышлыйсың соң син дип. Менә шулай сорый. Кемгә булды икән бу? Әйе, ул анда еще не сорау бирде. Шушы тәүге мәхәббәтен кызыгызга концертыгызга килдеме дип сорады. Әйе, килдеме дип сорады. Әйе, сез килгәндер инде, белмим дип җавап бирдегез. Әйе. Менә шул Ну, мин аны бит тәүге мәхәббәткә багышлап җырламыйм. Мин аны нәрсә турында бу җыр сезгә, әйе? Бу җыр мин яшәрәк чакны, мин гитарада җырлыйдым. Шатуновның җырларын, ниләрнең җырларын. И шуннан бер дус егет бар. Ну, мин аларак инде ул бер ничә бер 6-7 яшькә аларак булган. Ул шуны гөл әнә шул җырны җырлады. Шул җырны җырлады. Мин дә миңа сеңде, ул миңа якын ул җыр. Яшьлек җырыгыз булды. Яшьлек җыры, ну, тәүге мәхәббәт ул көндә бөтенебездә булгандар инде теге. Шуңа күрә конкретно кайсын сагынып җырлау түгел. Алар булдылар, теге булмады түгел, шуңа күрә һәрберсе миңа кадерле. Шуңа күрә бу җыр үзенә ул ничектер күп кешегә ул шундый ниндер хатирәләр, уята яшьлек. Мин бу җырны җырлыйм, анда әллә ничә блок бара бит, скажем, на минем концертта 5 блок бара. Алар бара по возрастающей. Соңгысы дәртле җырлар булырга тиеш, кешене, ну, күтәрергә инде.
Мин менә җырлыйм соңгы блокта. Кешеләр аны шулык ихлас кабул итәләр, алар шунда төгәшеп китәләр шуяшыгына. Кушылып җырлыйлар. Шундый менә алар өчен ничектер лайк булып ала соңгы 5-нче. Менә калса бу теге әйтәләр бит әле русчалаштырып әйткәндә вишенка на торте. Вот. Әйе. Шулай. Демәк инде бер нинди конкретный бер кызда юк дип беләсез килә. Конкретный берәү бит инде 30 ел Берәү инде. Әйе. Ирина. Сезгә. Беренче мәхәббәтегез нинди булды соң? Кайчан булды? Бәлки бакчададыр, балалар бакчасындадыр. Хәтерлисезме? Ну, аны мәхәббәт дип булмый инде. Беренче минем күзем төшкән иде 3-нче класста булгандыр бәлки. 3-нче, 4-нче микән бездә анда bir Rus kızı var idi, Albina isimli. Ben onlarga onu aşatıp eridireyim. Şundan, yok, birinci klasta var yani. Roza isimli kız, 3-nче klasta okuydu. Sizden olarak idealiyim mi o vakıtta? O menen olarak yani. Ondan şunday şiber bulatırgan idi. Şundan birisinde o benim biz okuganda Rus mektebi bitindi. Anda var, bulaydı kitap, Родная речь бугай. Қалын була тұрған ел неедір. Онда болашағылар біне, ол меңе бірсінде неедір. Мен ашқолы яратып шатып бередірек. Бірсінде тұндырды ол бошқа шылып кітап білен. Ол ғымырлыққа мен істек олы. Мен шылық қалыны. Менен мәхәббәті ничек күчле булган икән. Вот. Шунан соң мен үзем беренче, үзем 3-тә булганда, беренче класста булган, 2-нче класста шул Альбина исемле кызга гашык булдым. Алар менә ул кызлар ошаттым мин. Әйе, ошату инде ул вакытта, әйе. Ул кызлар сез аларны ошаткан итеп беләдерме? Әллә сез әйтмичә генә ошатып йөридегез? Юктыр, наверное, анда белмәгәндәрдер. Шунда менә шын беренче мәхәббәт уже ушым китеп йөрде минем так 8-7 классларда. Ол Туркмениядан, Чаржоудан кайта торган иде. Менә. Алар Китеп кайтып йөриләр иде. Әтисе Туркмен иде. Нигә кайта? Күршегә кайталар безнең. Килен булып төште апасы иде. Вот. Аның әтәсе Туркмени, әнисе Бертүле якларыннан булган инде безнең татар булгандыр инде. Әйе. Шулай кайталар иде. Ул теге хатлар язышабыз, хатлар. Ул бит инде көз көне ул я җәй көне июньнәрдә кайт. Мин җәйне вообще көтеп алайым. Җәй минем өчен кадерле шәһәр кызлары кайта. Әйе, шуның өчен генә көтә. Бу тоже менә кайта июньдә, я июль башында кайта бит инде. Җәй буена бездә, ну авылда иде фала инде. Мин аның белән шул теге Матайда йөрибез. Ну мин ояладыр инде чиктер. Болашак бит 7-нче класс. Шунан соң мотоцикл белән көзгә уже августта озатып куям күршенегә. Озатып куям да менә авыр була торганы. Елап йөридем. Мин ашлык эченә кирип битәм дә бер үземә сөйләп ялыйдырым. Янык кыйынлар. Китә дип, әйме? Әйе, озатканга. Көзне мин ярда авылда көз көне пышырак, кеше юк, өйрәнгәнсең җәй буена. Шунан соң хат язышабыз. Менә ел эчендә моны хатлык стопка хатлар җыйлай. Ласковайның һәрбер альбомын тыңлыйбыз анда язышасың нәрсә турында. И шуннан бу мине ташлады. Ул сезне ташлады әле. Әйе, әле нәрсәләр яза башлады. Бу миңа теге толып мин бит инде аңлыйм, менә переходный возраст була кызларда дип. Шул переходный возраст булгандыр. Бу мине ташлады. Ташлады димен инде без бузылышты инде. Ничек дип? Шуннан әллә дуандарга вот у меня другие интересы, теге сымырсы дия башлады бу. Мин инде гади авыл баласына нәрсә. Шуннан бер кайтканда хатларны алыштык. Ул миңа бирде, мин аларга бирдем. Үзе язган хатларны. Менә ничек икән? Һәм Ул миңа китерде, алып кайтты, мин аларга язганнарны. Онда стопка җый, ул бит 2 ел буена җыелган хатлар. Шуннан соң күпмедер миндә торды. Ничә еллар торды. Шуннан соң мин аны нидер яктым. Хотя якмаска булган. Бәлки якмаска да кирәк иде. Менә әлеге яшыгызда карап, укып нәрсәләр турында яздым икән дип тагын бер укып чыгарга. Ул мәхәббәт дип ул беренче ул бит инде шул мәхәббәт. Тегел шундый теге ничек әйтим икән. Язгы яфрак кебек дим икән. Теге шундый. Шунда бит аның тәме. Да. Альбина дигез исемен? Юк, ул Тәнзилә исемле була. Тәнзилә апа. Әнвәр абый, хәзер. Татар эстрадасының шундый зур йолдызы.
Ярый, бек күңелле булды әле бу. Рәхмәт бик зур әлеге хатирәләрегез өчен. Инде күчәбез киләсе сорауга. YouTube социаль челтәренә кайтабыз. Әлеге YouTube'та сезнең рәсми каналыгызда ничә плейлист бар икән? Вариантлар. Димәк, 7, 8, 9 яки 10 плейлист. Әлеге YouTube каналын сез үзегез алып барасызмы, әллә шулай кешесе бармы? Үземдә онда определенный кеше юк. Шуңа күрә мин плейлистларны мин даже хәтерләмим дә ничә плейлист. Плейлист ул альбомларда икән. Әйе. Хәзер әйтәм. Хәзер. Безгә сезнең дөрес әйтмәгез кирәк, шуны истә тотыгыз, зинһар. Ул даже дөрес әйтә дисәм дә дөрес эләкмәгән ул хәзер. 9 булсын. 9 булсын дип уйлыйбыз. Әйме? Әйе. Ярый. Дөрес җавап Хотя дисәң. 9 да түгел әле. Түгел, 7. Әнвәр абый, рәхмәт бик зур. Аллага шөкер. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Әнвәр абый. Эше сөйлибез. Дөреслекме гамәлме? Уйлыйм менә соңгысын гамәл калдырым икән, дөреслеккә калдырым икән. Әйдәгез без. Соңгысында ялгышырмын тагын. Менә анысы бар, ялгышмавыгыз бар, әйме? Әйе. Шуңа күрә без гамәлне эшләп калыйк. Тагын бер гамәл булсын. Гамәл булсын. Гамәл менә нәрсәдән тора. Сезнең бит дуэтларыгыз аз. Алар күбәү түгел, әйме? Әйе. Шуңа күрә хәзер берәр артистка шалтыратасыз да. Дуэт язарга тәкъдим итәсез. Әгәр дә әлеге кеше, әлеге артист, әлеге җырчы дуэтны язам дип сезгә ризалык бирә икән, сез дуэт яздырасыз. Ничегрәк уйлыйсыз? Кемгә шылтыратырга икән? Хәзер уйлыйм. Кем белән менә яздырып карыйсыгыз килә дуэтны? Мин гел уйлыйм да, минем бер качан да искә төшмәй кем белән яздырып карарга икән. Ага. Кем? Марат Мухин. Марат Мухин. Марат Мухин җырлый. Ого, вообще матур җырлый. У меня композитор дип белә Ул иде. җырла яздырмый гына. Мин күпме әйтәм, давай альбом чыгарып. Ой, ирегә Менә. утырган. Вообще супер була идегез Марат Мухин белән. Шылтыратыйм әле. Идегез, әлбәттә. Без потому что планировали аның белән. Алло? Марат Мухинович, Да? син громкий связь, да? Әнәй, без синең белән дуэт яздырабызмы? Дуэт надо, да? Все, көзгелеккә эшлибез без аны, әбит. Син просто Шаян ТВ передачасында мин шылтыратам сиңа. Понятно. Дуэт надо. Ошибись? Син монда сорыйлар, бу не Марат җырлыймы? Мен әйтәм, Марат вообще артистлардан да матуррак җырлый дип. Койчак булган деген. Менә зур сәхнәгә бәлки әле ул да җырлар. Елга 2 тапкыр. Да, елына 2 тапкыр зур сәхнәдә. Зур сәфәдә, кстати, да? Әйе. Все, Марат абый сөйләштек. Ага, ярар. Ярый. Рәхмәт сиңа. Ярар. Нет, рәхмәтләр. Бу минем гамәл дигән нәрсә дип аталалымы? Жаза. Бу җаза минем, шуңа күрә мин сиңа шылтыратам. Син мине коткардың. Шул. Все. Менә бит Аллага шөкер. Рәхмәт. Ярар, давай. Сау. Вообще реально Рәхмәт, матур зур. җырлый. Нәбил. Без аның белән җырлап карадык бит инде теге күзләремне син алмыйм. Ул бик күп иң күп комментарийлар алды. Ул алды, әйме җиде. Әйе. Ну, Менә. без не эшләдек. Нәрсә дип аталса авторство эшләдек. Әйе. Икебездә дә. И бик күп комментарийлар, и бик күп просмотрлар. И Менә без хәзер начарда дуэт булмады. ясыйсыз да. Күп просмотрлар да була, күп лайклар да була, күп комментарийлар да була. Конечно. Менә бит. Без анда кусочек гына җырладык. Вот. Ярый, менә Марат Мухин белән хәзер тиздән яздырабыз да инде. Хәзер көзгә чыгарабыз. Әйе. Алла бирсә. Безнең шоуда шулай ук вәгъдә биреп калдырдык. Әйе. Инде тагын менә татар эстрадасыннан кемнәр белән яздырасыңыз килә?
Мен вообще білмеймін кім білән яздырырға бірер қызық бірер дуэт. Біз Радик білән хайырланып жүрген едік дуэтшілерге. Ну, көптен енді анысы. Юбилейға... Үгінграй білән боймы? Ай. Ну, келіп шықмады. Оғы жетмеді, біз гастролда олда гастролда. Сіздің графиклар туры келмеді. Мен вообще бірер таныш болмаған, әлі сәхнәгә шықмаған, матур тауышлы бірер жыршы білән яздырырға. Демек, әлі популяр болмаған артист білән жырға қарысыңыз келей ме? Популяр білән яздыру уже нешеге дейм екен. Мен дуэт ішлеп, мен ол еш жыршыны көтересіз? Көтеререйм, да. Аңладым. А былай просто дуэт, скажем, ике популяр менің дуэті. Менә бит, ол бит қызық, менә Данир Сабиров білән Марат Еролинның дуэті болды, да? Исерек сүйемнен деген жыр білән ме? Олар менә шулай дуқы тұрып, бүтін Татарстанны бейттілер, әйме? Менә олар бит шулай, ике популяр артисті бейтем. Yok, мен аңладым, ну, андайрақтан кім білән яздырырға бұла? Ну, Данир білән, менің Данир білән болмай. Қазір айтам. Вообще тарих етіп, қалдырырым Салауатау білән яздырырым. Ой, Салауатау білән, Он таки олар риза болсайын. Олар риза болсайын, да. Менің үшін менің копиркаға бек зорлай болар еді. Әлбәтті. Біздің де, менә сіздің карьера турында сөйлесіп бетін деме, копилка болса бет болар еді. Біздің де өзі бізді Салауатаумен шақырасы келе. Менә болса, ол шындай ешерге кірмеш. Енді дуэт көтіп қалабыз, ғамәл қылды. Мен өзім күтем дуэт, мен өзімді жырлар едім. Менің әлі бір, біз әлі не білән, Айгүл білән яздырған еді. Менә бұл яңа альбомға кірді. Кірді. Ну, ол әзірек шындай сыраватты гына болды, жеңілші гына. Серьезно, бір дуэт жырлысы келе. Юлығызда шықсын шындай жыр язышысы да, кей язышы бар енді, Марат Мукина еме? Бірге рахатленіп, ду кетіріп, жырларға yazсын. Алла берсі, рахмет. Алла берсі. Шылай боларға дейш. Көшәбіз демек, келесі сұрауға. Мұрсада да жауап бермесем, мен, конечно, ұят бола. Yok, болмай. Болмай ма? Біз қызық бола. Міне күліп отырабыз рахатленіп. Сіздің бар жаным деген жырығыз. Аның бар рәсімі, ол жырның. Һәм миңа бик қызықлы болды әлігі фотосүрәтіні қарау. Әлігі фотосүрәтті кім сүрәтләнген екен? Менә бұл жаным жырына болған сүрәтті енді. Нина Добрев, Ванесса Хаджинс, Джена Артега, Зиндея. Мен сізді кім екенін білмеймін. Біз шулай деп ойладық енді, шуңа көре мене шынды сұрау. Ол фотосүрәтте бик популяр болған бір қыз. Шуны айтырға керек. Серьезно? Мен қалсы сәні бұлай ғына тапқан фотосүрәт деп олғансыздар? Оны бәлки мен де эшләмәгәнмендер әле. Бәлки сіз де эшләмәгәнсездер әле. Бұтыге, бәлеке шақмын тіге читалкалай, чұрынқылық чытлап қанайық мәсен. Идегіз? Әзі. Бик популяр артист ол қыз. Үшінші деп алабыз. Айы. Ярай. Мен анысында білем кім екенін, конечно. Джена Артега бойымы? Айы. Джена Артега 22-23 елларда бик популяр болып кетті. Жауапны алдық, достар, дұрыс жауап. Значит, ол түгіл. Жоқ, Ванесса Хаджинс. Қуай келіп, ол фотосы бар ма шу? Бар, қазір көрсетем. Жаным, сен бит менің жаным. Біздің дұрыслық қалды? Сіз дұрыслық қалды? Айы. Ғамелде бар? Ғамелде бар, жоқ, давай дұрыслық. Ғамелден құлқам мен. Нәрсе түрінде сұрайсым келейім. Біздің бетін еш тамашашылар да қарай. Оларға әлігі сіздің жауабыңыз да бұлышырға мүмкін. Менә сіз өзіңіз мәктәптә оқығанда нинди бола едіңіз? Нинди қиынлықлар белән ұшыраша едіңіз һәм нинди оларны ничек шиша едіңіз? Нинди егіт малай болдыңыз сіз? Ну, мен шуғырақ болдым мәктәптә. Ничек деймге? Мен вообще мәктәптә проблемалар болмады өзімнің.
Бірде сізге сөз еткендер болмады? Шық болсағыз да? Ну, замечаниялар, ну, яратып қана меня, шындай замечаниялар. Олшылар мені гүл яратай. Мен мен хатırlayамын, чтобы мен аят болса. Мені бірсі гіне хатırда, біздің нелер класслар бит енді. Екінші қатта. Столовый бірінші қатта. Ну, шуғалық ашықтырған мега біз күту керек шабайық столовыйға. Как шылтыра звонок нешітесін, күту білен шабабыз. Секіріп тұрып. Мен бірсінден ең бірінші шабайым, онда басқышында секіресің. Мен көбірек ырғырға тырышқанмындыр енді. И личный площадкада мен ояқ білен ялғыш бастым да, егот та кетті, мен сен тапап шығып та кеттілер бәтіресіне. Шынасын аяқны сөйлей кірдім, нешектер ошағандыр өйіктірімі. Шунысы жөн мен аят, шунан гипс наложить треп. Жеу менен бір класска, бір сыдыфка оларақ фәрнес мәрхуминді аны да жіберділер. Жеу қайтып кеттім ақсы яқсы неге. Нәрсе үшін ұятсың? Не ашылықта көлбедейінді нормальный гына бар бұла бедейін. И бітіміз анда күту көбік шабайық біз. Не олай болғандар ол? Біздегіне шулай болған мекен? Жоқ, сіздегіне олай түгел еді. Мен оқығанда да шулай еді ол. Біз міне әгерді үшінші дәріс болса, үшінші дәрісін аша біз бетінде. Шул терия болған біз ол? Үшінші дәріс әгерді екінші қатта болса, бізде ду кетіріп шабадыры. Міне сіз сөйлеген шекілі, міне ду кетіріп нәрсеге алай шабасың. Менің янда тұқтаған кішірі болмадан да. Сізді әлі тұрғызып түбе айтасыз, деме? Өзім тұрып, өзім сөйләлі, өзім түсіп кеттім деге столовый. Әлі аяқта сынған шыл уақытта. Аяқ, ну, мынау нәрсе, ладышкам нәрсе шол жире сүйеге сынған, енді оны аяқтайын. Шулай тұрып болды. Бұлай мен бүтен нейіне оқытушылар мені гүл яратты, гүл теге... Yok, beni андай вообще нейін болмады. Сол клубқа қашып келейгенде, клубқа ярамай, түннеші, онда бі ярамайды клубқа шығырға. Күрші ауылдан келем бұл. Бұл уже 8-лер бұл, 8-ші класс. Күрші ауылға. Күрші ауылдан мен мәктептен қойтам да, шынан сон келем кешкірін клубқа еще. Әтиенерден қошып енді бұл? Әті yok, әтиенелер білмейлері мен күрші ауылға барғанына. Біздің дәді болы, әмді оқытушылардан қошырға керек. Клубта ересі бар бет, бейсі бар бет. Шуларына, шынан, ол ұят түгіл, бірсінде, нейден, Мәбір Рабы мәрхуминде директоры біздің. Ол мен қайда менің нәсіл болған, мен озақтан білді, менде әні яқлап енді. Олар директорлар кірейінеге, нәрсәлі, дәрісті текшіріге әмейінді. Әмейін бүгіл, я сұлда қалып көрі, әмейін переменадансың. Анда тарих ұтышы яшыйы. Мен сын көріп, шайыртам, ұтырмаймен де, тыңнашмайым, тегісі мұнысы кіріп журналын қорарған бұлам. Әменікілер, мен кірдім де, күлелер де күлелер. Оғынан не күлгендер, олар мені бұлай да білер, мен шоу екеніне беден. Сон күтеріп көрасам башыны, директор мәбір раб отыра. Біз директордан вообще қорқайық беден. Директорская кіру, директор кабинета, уже все, это высшая мера. А заучка еще ухатла куркынышты. Тік деген сіз аңлатайын дейді. Нансың, так, Нұрғалиев, кабинетқа кірісің. Дәрістенсің. Дәрісі болды. Не кіріп почитать етті де, Нұрғалиев былайрақ кірісің, бөлмен нешік мәктәмді тамалап бұлыр мекен. Шулай деп еді. Хотя мен әйбет оқыдым. Олай болса да ол бетінде қорқыныш, мәктәптен тамамларысың мекен деген сұрау. Онардан бірісі қорқа. Бізде бет мәктәпте кіселеріне текшірелер. Онда біздің биология оқытушысы былай зелеп, ол вообще былай сен кітайыз. Шулай. Шулай, олайса. Ярый, мен енді қазір мәктеп турында сөйлештік, әйме біздің еш қараушыларыбызға нендей тілектер айта алар едіңіз? Еш қараушыларға? Ну, ешлерге айтасың білебірден иманлы болсынлар, тыйнақ болсынлар. Хам енді өз мақсатларына етшірі керек. Қар бір ештен бірден қиялланарға керек. Қиялларын бұлырға тейіш. Шынан мақсат қойып, сол қиялларға ұмтылырға тейіш. Қорқмыша бізде оңылан барға да барға. И біне, оршан айтам енді пробовайтерге қорқмасындар. Любой нейде өзлерін сынап барасындар. Сынаудан да қорқмасқа керек. Чүнки қар бір сынау сені шарлый. Шулай. Сені нығыта, ауырлықтан көркірге ярамай, ауырлық
булса, теге ничек Кемәл Суворов ничек әйткән, тяжело в учении, легко в бою. Легко в бою, иә. Вот, шуңа күрә яшьләрнең, киләчәк яшьләрдә, шуңа күрә әйтәсем килә, безнең илебезнең киләчәге, гомумән яшьләрдә. Ул менә ничек әйтим икән? Менә безнең картлык аларның кулында. Шуңа күрә тырышып, кем белә, бүген бәлки ул яшь егет мәкәзмә президент буладыр әле ул. Я бер министр булып китәр. Аны бит белмим, шуңа күрә үзеңне әзерләргә кирәк. Серьезно булырга кирәк әзер. Ярый, рәхмәт, бик зур Әнвәр абый. Без инде тапшыруыбызның ахырына килеп җиттек. Әлеге теләкләрегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Безнең яшь тамашачыларыбыз экраннарга менә шулай килеп тыңлаганнардыр дип ышанып калабыз. Ләкин әле моның белән төгәлләнбез. Минем сезгә бер бүләгем бар. Шулай. Әйе. Без сезнең белән менә шундый матур кәнәфиләрдә утырып сөйләштек, бик матур әңгәмә алып бардык. Безнең шоубызны менә шундый кәнәфигә карап искә алырсыз. Рәхмәт. Мин моны үземнең кабинетыма куярмын инде. Ярый, әлбәттә. Рәхмәт, бик зур. Бик матур урында булып торсын. Иң кадерле җиргә куярмын. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт, бик зур. Безгә вакыт табып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Инде иҗади уңышлар телибез. Шатлык, гел юлдаш булсын сезгә, гел елмаеп торыгыз, киң күңелле кеше булып калыгыз шундый ук. Рәхмәт. Юбилейларга тагын бай булсын әле сезнең гомерегез. Амин. Үзегезгә рәхмәт чакыруыгызга. Миңа бик шадым. Ул туры килгәч, туры китереп булмый безнең бит график белән. Ә менә насыйп булгач, бар эләктек. Аллага шөкер. Дуслар, инде сез безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылыгыз, комментарийлар языгыз, кайсы артистны көтеп каласыз. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Безгә бүген кунакка килде һәм китте Әнвәр абый Нургалиев. Сау булыгыз.